Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда мин Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Ковидтан саклану чаралары көчәйтелә. Мәгариф учреждениеләрендә офлайн режимда укулар дәвам итә. Бөтен Россия халык санын алу башланырга бер атнадан артык вакыт калды. Мөһим чарага әзерлек ничек бара? Россия педагогикасының бай тарихы. Казанда Россия тарихында укытучының роле дигән мультимедиа күргәзмәсе ачылды. Токиода узган 32-нче җәйге Олимпия уеннарында җиңүче һәм призер спортчыларга Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләре тапшырылды. Рөстәм Миңнеханов белән очрашуга Татарстан данын яклап чыгыш ясаган спортчылар чакырылган иде. Кәшәкә, туп һәм башка уен кораллары тоткан спортчыларны күрү гадәти хәл. Ә менә президентны рапира тоткан көн сайын күрмәссең. Бары тик зур спорт бәйрәмнәрендә генә. Первый раз сделал, первый раз правильно. Ул рапираны беренче тапкыр кулына дөрес итеп тотты. Ничек уйнавын белмим. Миңа бәяләве кыен. Мин күнегүләрдә катнашырга тәкъдим иттем. Рөстәм Миңнехановның Токио олимпиячеләре белән очрашуы эчкерсез һәм тантаналы шартларда узды. Безнең спортчылар уеннарда Россияны генә түгел, Татарстанны да тәкъдим итте. Благодаря вашим выдающимся результатам на Олимпийских играх спортивная отрасль Татарстана получила еще большее признание на международной арене. Спортчыларга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Аларның казанышлары шәхси җиңү генә түгел. Шуңа күрә очрашуда тренерлар өлеше аерым искәртелде. Результат. Спортчы тренер бик дәрәҗәле исем, шуңа да үз һөнәренең осталарын бүләкләүләренә мин бик шат. Рада, наверное. Бүләкләрдән бигрәк игътибар кадерле, димәк, без барысында дөрес эшлибез. Казан Кремлендә узган чара Олимпиадада катнашучыларны бу вакыйгаларга кабат кайтарды. Әмма профессионаллар узган җиңүләр белән генә яшәми, яңаларына омтыла. Президент белән очрашудан соң күпләрнең янә спорт залына күнегүләргә китүе дә шуның мисалы. Мөршидә Җихан, Вадим Струминский, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Covid-19 пандемиясенең яңа дулкыны көчәйгән, шулай ук сезонлы грипп һәм салкын тию аурулары арткан шартларда мәгариф учреждениеләре алдында җитди бурычлар тора. Укыту процессында педагогик коллективларның һәм укучыларның сәламәтлеген саклау чараларын төгәл үтәү аеруча мөһим. Дистанцион укуга күчмәс өчен Роспотребнадзор оешмасы да мәктәпләрдә саклык чараларының үтәлешенә контрольне көчәйтте. Татарстан радиосына биргән әңгәмәсендә республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин ковидтан, шулай ук педагогика, мәктәпкәчә яшьтәге учреждениеләрдә иминлекне саклау мәсьәләләренә тукталды. Илсур Гәрәевич, хәерле иртә. Ковид мәктәп тормышына да үзгәрешләр кертте. Мәгариф учреждениеләрендә саклану чаралары ничек үтәлә? Дистанцион укуга күчү турында уйламыйсызмы? Республика мәктәпләрендә вазгыять менә 1 сентябрьдән без укуны башладык. Бер стабиль рәвештә эш алып барыла. Көн сайын мәктәпләргә килгән балаларны без фильтр аша үткәрәбез. Аларның температурын үлчәп, яңадан борыннан, күздән акмыймы дип барсында карап тикшергәннән соң көн сайын 450 бала кире мәктәпкәдән өйләренә кайтарып җибәрәбез. Бу инде аларга кагыла. Укытучыларга караганда, укытучыларыбыз әлбәттә шулай ук авыртучылар бар. Алар хәзерге вакытта шул идә дәваланалар. Шуңа карамастан мәгариф системасында әйтергә кирәк, дистантка күчү дигән проблема күтәрелми бүгенге көндә. Дистантка күчеп, баланы үзен генә өйдә калдырып, яисә Zoom аша дәрес алып бару, ул үзен аклый торган гамәл түгел. Чөнки булай да гаиләләрдә балаларны үзләрен калдырып киткәннән соң ашатырга кирәк, эшертергә кирәк. Аннан соң психологик яктан балага үзенә генә өйдә утырырга авыр. Менә шуларны исәпкә алып, без мәктәпләрдә укыту процессын
укытуның дәвам итүне уйлыйбыз. Аның ныклы мәгънәсендә дәвам итү өчен, проблемалар булмас өчен, иң беренче чиратта укытучыларның, мәктәп хезмәткәрләренең, әти-әниләренең вакцинация үтүләрен, прививка сатуларын сорыйбыз. Шул кирәк, төп гамәл шул булырга тиеш. Нәрсә булса көтеп, миңа кермәс, миңа булмас дип ятып, аңа өметләнергә һич мөмкин түгел һәм дөрес тә түгел. Бу безнең төп юнәлешебез эштә. Студентларга да кагыла бу югары уку йортларында эшләүче безнең укытучыларга да кагыла. Әйдәгез, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле әти-әниләр, бергәләп балаларны мәктәп стеналарында, мәктәп эчендә укытуны тәэмин итик. Бу безнең традицион форма, әле аннан да яхшы, аннан да яхшырак форма уйлап тапкан кеше юк. Шуңа күрә монда безнең туклану да каралган. Ул безнең барыбер балалар анда мәктәптә сыйныф җитәкчеләре тарафыннан да, укытучылар тарафыннан да торалар контрольдә. Шуңа күрә прививка ясатуны төп максат итеп куйырга кирәк. Чыгарылыш сыйныфларында шимбә көнне соңгы 6-нчы дәрес итеп алгебра яки геометрия фәнен укытуга ата-аналарның, укучыларның мөнәсәбәте төрлечә. Бу бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләренә йогынты ясамый микән? 5-6 дәрес итеп алгебра геометрияны кую дөрес микән, дөрес түгел микән дип монда бер генә җөмлә белән әйтеп булмый. Ничек итеп расписание төзелә? Моны карарга кирәк. Расписание төзүдә безнең иң мөһим роль уйный мәктәпнең завучы, мәктәп директоры. Алар карарга тиешләр. Дәресләрнең бар беренче авырлыктагы дәрәҗәдәге авыр дәресләр, икенче, өченче, шуларны исәпкә алып, әлбәттә, шимбә көнне 5-6 дәресләр калдыру ул дөрес түгелдер дип әйтәсем килә. Ләкин алар бәлки 3-нче дәрескә генә килгәннәрдер. Сәгать вакыты буенча гына 6-нчы итеп карала торгандыр. Әгәр дә 3-нче сәгатькә килгән икән, ул инде алгебра яисә геометрия 3-нче сәгатькә булып карала. Әгәр дә иртәдән килгән икән, 6-нчы дәрес булып карала. Шуңа күрә монда проблемалар булган очракта, хөрмәтле әти-әниләргә, мен җәмәгатьчелеккә дип әйтәсем килә, мәктәп җитәкчелегенә мөрәҗәгать итүләрен сорар идем. Чөнки бергәләп хәл итәргә тиешләр. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Казанлыларның мәгарифнең формалашу тарихын өйрәнү мөмкинлеге бар. Россия минем тарихым паркында Россия тарихында укытучының роле дигән мультимедиа күргәзмә ачылды. Әлеге тантанада катнашкан мәктәп укучылары танылган мөгаллимнәр турында бай мәгълүматлар белән танышты. Күргәзмәгә беренчеләрдән булып Казан мәктәпләре укучылары килде. Укытучылар көнендә Россия педагогикасының тарихы белән таныштылар. Бөек остазлар турында мәгълүмат алдылар. 150 экранда легендар педагоглар Ушинский, Макаренко, Сухомлинский биографияләре. Бу рәттә шулай үсеп килүче буынны тәрбияләүгә зур игътибар биргән Лев Толстой да бар. Нам показали развитие учебной программы на протяжении всей истории России, как менялись учителя, как менялась программа и вообще насколько важна роль учителя в жизни каждого человека. Бик мавыктыргыч, бик дулкынландыргыч бәйрәм. Үзеңнең дә укытучы булганың, балаларга белем биргәнең өчен горурлык хисләр кичерәсең. Бу бик дулкынландыра. Күргәзмәдә 3 тематик зона бар. Аның берсе хәзерге заман укытучыларына, икенчесе элеккеге легендар педагогларга багышланган. Шулай укучыларның укытучыларына карата булган рәхмәт сүзләре дә урын алган. Мы хотим повысить Без укытучы һөнәренең абруен күрсәтәбез. Педагогларның балалар арасында да җәмгыятьтәге дәрәҗәсендә күтәрергә омтылабыз. Чөнки укытучы киләчәк буыны тәрбияли, аның абруена күп нәрсә бәйле. Мультимедиа күргәзмәсе тарихи паркта ачылды. Ул 10 октябрьгә кадәр эшли. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бөтен Россия халык санын алу башланырга бер атнадан артык вакыт калды. Аның төп этабы 15 октябрьдә башлана һәм 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Быелгы халык санын алуның үзенчәлекләре нәрсәдә? Хәбәрчебез кызыксынды. Әзерлек эшләре төгәлләнде. 15 октябрьдән Россиянең һәр кешесе бөтен Россия халык санын алуда катнаша ала. Бу чараны үткәрүгә Татарстанда 8500-дән артык кеше җәлеп ителә. Алар исәпкә алучылар, контролерлар һәм волонтерлар. Стандарт мәгълүматлардан тыш кешеләрдән белем, мәшгульлек, нинди милләттән булуын сораштыралар.
Основные принципы переписи населения. Первое. Беренчесе, халык санын алуны гомуми кылаучылау безгә һәр кешене искәрмәләрсез исәпкә алырга кирәк. Кешенең җинесенә, яшенә, гражданлыгына, кайсы торакта теркәлүенә карамастан икеләтә исәп булырга тиеш түгел. Икенче төп принцип халыктан җаваплар аша белешмәләр алу. Өченчесе, халык санын алудагы сорауларга җавап биргәндә кешеләрнең үз билгеләнеше. Дүртенчесе, халык санын алу вакытында алынган мәгълүматны яклау. При ответах на вопросы Исәпкә алуны 3 ысул белән узарга мөмкин. Дәүләт хезмәтләре порталы аша онлайн исәпкә алу кәгазен мөстәкыйль тутырып, стационар исәпкә алу участокларында шул исәптән күп функциялы үзәкләргә мөрәҗәгать итеп, халык санын алуда мөстәкыйль узмаган кешеләрне исәпкә алучылар билгели. Исәпкә алучыларның 70%-тан артыгы коронавирустан вакцина ясаткан яки ковид белән чирләгән инде. Участвуя в переписи, каждый... Халык санын алуда катнашып, һәр граждан Татарстан Республикасының социаль-икътисади үсешенә үз өлешен кертә. Чөнки мәгълүматлар киләчәктә илкүләм проектлар һәм социаль программалар эшләүгә нигез итеп алына. Алынган мәгълүматлар районнарда балалар бакчалары, хастаханәләр, фельдшер-акушерлык пунктлары, китапханәләр, музейлар, клублар, мәгариф учреждениеләренең санын ачыкларга, яңаларын кайсы районда төзергә кирәклеген аңларга булыша. Шуңа күрә һәр гражданның исәптә алуда катнашуы мөһим. Исәпкә алуда катнашуны раслау өчен респондентларга исәпкә алу кәгазьләрен тутырганнан соң алынган QR-кодны күрсәтергә кирәк. Россия халкы беренче нәтиҗәләрне декабрь аенда ук белә ала. Ахыргы нәтиҗәләргә киләсе елның декабрендә йомгак ясыйлар. Озилә Батырханова, Диана Дасаева, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Татарстан Яшләр министрлыгы хәбәр итүенчә, быел 10 меңгә якын студент үзләрен төрле һөнәрләрдә сынап карады. 2 меңнән артык студент яшьләр эше порталы аша эш тапкан, калганнары совет заманындагыча студентлар отрядларына кушылган. Һөнәрләре төрле, кемдер әйдаман булса, кайберәүләр төзелештә эшләгән. Дөрес, барысы да акча эшләү максаты куймаган. Күбесе игелекле эшләр десанты аша мохтаҗларга ярдәм иткән. Акция әле дә дәвам итә. 14 октябрьдә Казанның 21 югары һәм урта белем бирү уку йортында яшьләргә эш дигән Work Tour старт ала. Студентларга эш бирүчеләр белән турыдан-туры танышу һәм сайлаган һөнәр турында күбрәк белү мөмкинлеге бирелә. Масштаблы тикшерү бүген барлык илдә хәбәр җиткерү системасына тест уздырыла. Беренче сигнал 10 сәгать тулып 40 минут үткәч 1 минут дәвамында була. Бу вакытта телевидение һәм радиода хәбәр җиткерү системаларын тикшерү барышы турында мәгълүмат бирелә. Икенче сигнал сәгать 11 тулгач җәмәгать транспортында яңгырый. Республика халкын тыныч булырга чакыралар, чөнки бу планлы тикшерү. Соңгы тапкыр шундый тест март аенда булган иде. Киләсе көннәрдә Татарстанда һава торышын төн яктан килгән көчле антициклон билгели. Төнлә температура 0-дән түбән була. Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү әлеге матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, атмосфера басымы сизерлек артта. Төнлә һава температурасы 1 градус җылыдан 4 градуска кадәр салкын. Көндез кояшта һава температурасы 8 градустан 14 градуска кадәр күтәрелә. Явым-төшем көтелми. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез алдагы минутларда. Казан метросының 2нче линиясын төзү эшләре дәвам итә. Юл һәлакәтләрен ничек булдырмаска, Казанның кайбер торак массивларында тротуарларда махсус саклык билгеләре куелды. Йолаларны саклыйлар. Буа районының Түбән Наратбаш авылында каз өмәсе узды. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казанда һәм Россиянең кайбер башка шәһәрләрендә җәяүлеләр һәм электр самокатлары катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмый калу өчен яңа чараларны куллана башладылар. Тротуарларга да хәрәкәт итмәүче полиция билгеләре куела. Бу яңалыкның кайсы урыннарда барлыкка килүен һәм иминлек өчен әһәмиятен хәбәрчебез дә бәяләде. Велосипед яки самокат йөртүчеләрнең кайберләре еш кына төп юлдан тротуарларга чыгып хәрәкәт итә. Башкаларның иминлеге турында уйланмыйлар. Хәлакәт китереп чыгарырга мөмкиннәр.
Гадәттән тыш хәлләр килеп чыкмасын өчен, Казандагы трак комплексларының берсендә тротуарларга махсус хәрәкәт итмәүче полиция билгеләрен куйганнар. Алар автомобиль трассаларындагы билгеләрдән тәбәнәгрәк. Велосипедтә йөрүчеләргә уңайсызлыкта тудырмыйлар, самокатта аларны үтү проблемага әйләнә. Хорошо, я считаю. Потому что сейчас многие ездят на электросамокатах. Ничего, перешагнем. Главное, чтобы не сбили на самокате. Әлеге махсус билгеләрне җәйлүләр йөри торган урыннарга куйганнар. Бу участокларда хәвефле хәлләр булу куркынычы зур. Юлдагы каршылыкны күргәч, велосипед яки самокат итүчеләр тизлекне киметә. Юл аша түбән тизлектә чыгу мөмкинлеге туа. Они не создают неудобства. Без махсус билгеләрне кызу тизлектә йөрү мөмкинлеге булган участокларны сайлап урнаштырдык. Мондый билгеләр юл транспорт травмаларыннан саклану өчен бик кирәк. Җәйлүләр күп йөргән 26 урынга билгеләр куелды. Кешеләр уңай фикерләрен әйтә. Быел илдә электр самокатлары катнашындагы аварияләр саны арткан. Кешеләр тән җәрәхәтләре алып хастаханәләргә китерелә. Балалар арасында зыян күрүчеләр күп. Инициатива авторлары мондый чаралар хисабына юл транспорт хәрәкәтләре санын киметергә өметләнә. Юлларда шундый каршылык билгеләре Казанда, Мәскәүдә, Самарада, башка кайбер шәһәрләрдә барлыкка килгән. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары. Гөрләде Казымәсе Буа районының Төбән Наратбаш авылында җир туңып, кар явында көтеп тормаганнар Казымәсен уздырырга да өлгергәннәр инде. Халкыбызның буыннардан буыннарга күчеп килгән өмә йоласын Ислановлар йортында оештырганнар. Халык арасында инде онытылып барган бәйрәмнең күңелле мизгелләре безнең киләсе репортажда. Бакча эшләре җыелып, бәрәңге кишер базларга урнаштырылганнан соң, авыл халкының яратып эшли торган тагын бер шөгыле ул казымәләр оештыру. Түбән Наратбашлылар бу яктан да өлгер. Кемдә күпме каз үрдәк үстерелә, барысы бергә җыелып эшлиләр дә күңелле ялда итә беләләр. Татарларның милли бәйрәме булып тора. Менә мондагы апалар белән кызлар безләр без һәр вакытта да бергә, эштә дә бергә, ялда да бергә. Бер сүз әйтәбез дә бөтенебез бергә җыелып киләбез. Менә Гүзәл белән Фиркат алар ничә еллардан бирле каз асрыйлар. Алар да әле каз гына түгел, алар үрдәк та асрый, алар каз да асрый, аларда бройлер чибиләр дә асрый. Бөтенесен без бергә шулай өмә ясап йылкыйбыз. Һәм якыганнан соң бергә матур иттереп җырлашып, бәйрәмен дә итәбез. Ул бәйрәм инде билгеле безнең үрдәкләрне, казларны пешереп өстәлдә шулар белән сыйланабыз. Казымәсен оештыруны да авыл клубының сәнгать Аккалфак оешмасының филиал җитәкчесе Рәзинә Хәсәнова үз өстен ала. Шунда ук гармунчы кызлары да үзләре җырлыйлар, уен-көлке чын мәгънәсендә авыл өчен зур бәйрәмгә үрелә. Хуҗалар Фиргат һәм Гүзәл Исламовлар каз үстерү серләрен күптән белә, шуңа да өмәчләрне көтеп алалар. Төп сәбәбе казыр асрауның күрше Наҗап алган иде. Һәм менә шул каз алган вакытта ул миңа безгә бирде. Асрый алмыйм әле быел 15 казым бар, ап китәле Гүзәл диде. Бер атналык казларны алып кайттык та, аның кулы җигәр булып китте ахыры. Шуннан бирле инде мәрхүмә Наҗапа ничә еллардан бирле каз асрыйбыз. Хуҗабикә әйтүенчә, каз төрле елларда төрлечә була. Узган ел аның саны 35-кә җиткән булса, быел елына карап 20 каз үстергәннәр. Ашатуга килгәндә инде кичкенә чагында инде без аларны беренче атналарында хөкүмәт комбайн ашатабыз, чөнки аларны күтәреп җибәрергә кирәк. Аннан соң инде бер ай жарымнан соң үзебездә әзерләнгән тарткан онны кушып бирәбез, бәрәңге пешерәбез, бодай пешерәбез. Аннан соң инде бакчада шигендер үстерәбез, шәкәр шигендерен ашатабыз. Суем казларының өлгергән булуда Хуҗабикәнең осталыгыннан тора. Менә бу каз өлгергән инде, чөнки менә күрәсез аны җыннары калмый, бала җыннары да юк, һәм инде менә аны төшеннән дә күрергә мөмкин. Кәрәзләнгән дип әйтәләр инде казны. Бу инде иң яхшы казларның берсе, сыйфаты ягыннан да, тәме ягыннан да шундый була. Өмәче хатын-кызлар казларны мамыгыннан чистартып тора, йорт хуҗасы исә аларны этә бара. Шуннан казларны барлык йола гырыф-гадәтләргә туры китереп, чишмә буена алып барып юалар. Өмәләрдә каз чистарту җиренә җиткезеп, зур төгәллек белән эшләнә. Соңыннан исә барлык өмәчләрне каз итеннән пешкән бәлеш белән сыйлыйлар. Озилә Батырханова, Акил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Казанның Хәзинә һәм Татар Шамаиле күргәзмәсендә Шамаил Арт 2021 каллиграфия эшләреннән торган күргәзмә эшли. Күргәзмәне Пушкин картасы программасы белән дә карап була.
Milli Sanat Galereyasında Türkiye rəssami kalligraf Levent Qaradumon ko'rgazmasi ochildi. Ko'rgazma Shamail Art proyekti qısalarında uza. Shamail Art Garab kalligrafiyasi ham islom san'ati temasına qarag'an rəssamlar ijodini birlashtirgan ko'rgazma. Bu chora Garab kalligrafiyasi ham islom san'ati temasına mürajaat etuvchi rəssamlarni birlashtiradi. Казань является хранителем Казанской школы изобразительного искусства. Ko'rgazmada Tatariston, Boshqirdiston, Peterburg, Moskva rəssamlari ham kalligraflari qatnasha. 2021 yılғы festival Tatariston Respublikasında e'lon etilgan Tuğan tillar ham xalqlar birdamligi yili. Shulay uq Abdulla To'qayning 135 yilligi bilan bəyli. Bu yilgi ekspozitsiya Türk ustasi Levent Qaradumonning kalligrafik ishlari bilan o'zinchalikli. Levent bey bugungi kunda Türkiye islom san'ati ülkəsində tanılgan ekspert ham Türkiye'de burungi qo'lyozmalarni turg'izuvchilarning birisi. Verebilirim. Ko'rgazmaning konsepsiyasi 5 tuz, 5 söz, 5 hikoyaga negizlanib qurildi. Çok güzel genç bir nesil var ve çok aktifler. Men o'zim Tataristonda bek ishottım. Bunda yaş, aktif nesil yoshlar ishli ijod etdilar, ham ularning ijod etuvlarida bek ishottım. Men kelajakda ularning islom san'ati yo'nalishida da tag'in da o'sish olib etuvlarini tilar edim. Ham o'zim de bu yo'nalishda nechikdir ularga yo'l ko'rsatuv yog'idan yordam etirga hozir. Tatar Shamaili galereyasi Tatar xalq san'ati traditsiyalarında piyalada ishlangan grafik eserler ham shamaillarni taqdim etdi. Tatar xalqi madaniyatine zo'r ulush kiritgan ko'rinakli ishliklilarning temasi Najib Naqqashning Shamaillar seriyasida ko'rishga mumkin. Tataristonдағы һәм татарлар яши торган башка шәһәрләрдәге каллиграфларның ортак бер күргәзмәсе. Ул Шамаил Арт туган тел дип атала. Беренче тапкыр шушындай зур итеп оештырылган күргәзмә бу. Безнең өлгереп җиткәнебезне күрсәтә. Тамашачылар Роза Хужина, Гөлназ Исмагилова, Әлфия Исхакова, Айрат Хисматуллин, Айзат Минхажев эшләрендә карыялар. 12-13 yaşımdan başlap Levent Bey'den kaligrafiya, husn hat sanatı boyunca dersler alam. Benim 5 işim şol ko'rgazmada qatnaşa. Onlar arasında indi Derdmand eserine әзерленіп ясалған Qarab şehrine negizlengen eser var. Şundan soň Abdulla To'qayning Tuğan til şehrine negizlengen eser var. Ko'rgazma qısalarında tilәүчеләр piyalada rəsm san'ati, hozirgi san'atda kalligrafiyaning yo'nalishlari turында leksiya ham master-klasslarda olala. Bizning Tatar millatine xas bo'lgan şuшы матур гарәп язулары бик ерактан килә. Әгәр дә безнең башкалабыз Казанда революция кадәр 14 мәдрәсә булган икән, аларның 1-2се кыз балалар өчен, калганнары ир балалар өчен була бит инде. Аларның барысында да беренче сыйныфтан башлап матур язу, гарәп язу үрнәкләре укытыла. Һәм менә шушы шаңарга кайтаваз булып, инде бүген яңартылган Бакый абый Урманчы тарафыннан яңартылган хаттат эшләре, менә шушы Шамаил сәнгате әйтергә кирәк, бик зур мәйданга җәелде. Төрек җумһуриятенең калган иске язуларны яңартучыда шулай ук мөгаллим Казан Кирмәндә урнашкан Хәзинә галереясына җаны тәне белән мөселман булган, гарәп каллиграфиясына гашык булган егет-кызлар килеп, шактый үрнәкләр алырлар. Татар кызлар егетләре гарәп язуына да, гарәп теленә дә һәм дингә дә күбрәк тартылырлар иде. Shamail Art 2021 күргәзмәсе 17 октябрьгә кадәр эшли. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.